Ганиуллин Фәрит, Тәләкәй авылы егете. 1965 елның 27 февралендә Рәйсә һәм Мәгәнәви Ганиуллиннарның тырыш гаиләсендә 6-нчы бала булып дөньяга килә. Башта туган авылында, арытаба Исанбайда урта белем ала, аннары Уфаның Дасаав техник мәктәбенә юллана. 1983 елда хәрби хезмәткә алына. Бала чагыннан тик тормас, спорт сөюче булып үскән сөйкемле егетне язмыш аяусыз куркыныч сугыш барган Әфган иленә алып китә. 19 яше тулырга 10 көн кала Фәрит яу кырында башын сала. Батырларча һәлак булган яугирне искә алу өчен күп санлы туганнары, яудашлары, сыйныфташлары аның туган авылында, мәдәният йортында җыелды. Bu soğuşqa endi, soğuş bitmesen soğuş bizim Ağır Sayıtından 5 kişi qatnaştılar bunda. Bələkeyinə avuldan şu soğuşda bizim Altaq Efendi, Biktimir Ökülüyanlar qatnaştılar bitmedi. Ганиуллин Фәрит şunda yatıb qaldı. Bizim avuldan iki jigit qaldı, bir şişində qaldı, Qasım Filiz, Рәфис Малаевны. Ничек кенә авыр булса да, һәркем үзенең якты хатирәләре, җылы сүзләре белән Фәрит Мәгәнәви улын искә алды. Спортны яратып, балыктыр яратады. Гармон алып, гармонда уйнарга өйрәнде. Әнкәне җырлатадыр. Шу вакытта спортқа тартылды. Мутамадан тимир-тимир җыеп, үзе штанга эшләп, алмагаш бакчасында штанга күтәреп, спорт белән шулай шөгыльләнә башлады. Аннан Исанбай мәктәбенә укырга кирделәр. Анда ныклап шөгыльләнә башлады. Район ярышларында катнаша башлады. Ул беренче барганда гына икенче урын алды. Калганнарында беренче урын алды. 31 мартта армияга киттеләр, Коша егете белән бергә киттеләр алар, бергә тырышкан юштыр, бергә киттеләр. Шуннан нигә армияда Ушепкага Булатов әйтмәшле, Арҗаникиздә шәһәренә киттеләр, анда шай булып, анда да спорт белән шөгыльләнгән. Грамотасы да килде, нигә хатка бугарлап та җибәргән. Шунда ярышта гер күтәреп икенче урын алган ул. Барлыгы 60 килосы белән 32 килога герне 18 тапкыр күтәреп икенче урын алган. Шунда әйткәннәр аңа спорт ротасына калмайсыңмы ди. Юк, мен калмайм. Мен иптәшләрдән каласы килмәй, алар белән китәм дигән. Худай тәгалә шулай кушкандыр инде. Әфган сугышы ветераны Тимербулат Минникаев Фәрит Ганиуллин белән бергә хезмәт итә. Соңгы минутларында ул аның белән була. Фәритнең үлгәненә менә бүген 37 ел. Şimdi мен беренче тапкыр Фәритне интервью бирәм. Бу чөнки авыр инде. Biz Фәрит белән мәктәпләрдә укганда танышып, рәзеф итмешләй штанга күтәреп, сәрелмәләрдә катнашып йөрде. Исанбай мәктәбендә дә, Яркәйдә дә. Самолет белән Кабулга төштек. Кабулдан безне вертолетка төяп утыртып, Баграм шәһәренә алып киттеләр. Баграм шәһәреннән анда бер көн кунып, Бран транспортерлар белән 177-нче полкка киттек без. Аны Афганда хезмәт иткән егетләр белән Зеленая долина дигән, Зеленка дигән без. Зеленка каршында урнашкан 177-нче полкта. Шунда безне бер 2 көн кундык та, яңадан алып киттеләр. 3 батальон Хинджан дигән җиргә инде. Шул Хинджанда баргач, безне җибәрделәр. 33-я старая застава гранатамен взводта. Без шунда хезмәт иттек.
Biz Ferit pulyometçik buldu. Men valide baratır varcana. Mende pulyometçik buldu. Biz ikimiz bir baterde 17 fevral 84 yıl olar şu soğuş vaktindeydi. Şu günü Batılı şeharet buldular. Benim zvattan Bakalı yigiti, Starogoçev avlundan, şundan Ukrayna yigiti, Özbekistan yigiti, bir zvattan alakarak buldular endi şu 17 günü. Ama 18 yaş. Onun hizmet etkende o günde spor bilen çağrıldı. Onun hayalleri zor idi. Biz spor yazganda etken kelerge şu hizmet etmedi. Olama hizmet etmeyimiz. Bunda olama tugul kıyım tugul kaygırmayız. Allah verse isen baytır bizi kararlıkta yollar yapız. Bir-birimizin haklarını okup ayıp jiberedir. Buna 20 fevralda ve 19 yaşta olanlar edi. Bugün bu yıl 20 fevralda 55 yaşta olanlar. Хәрби туганлык ветераннар оешмасы инициативасы белән Әфган һәм Чечня сугышларында һәлак булган якташларыбызның исемен мәңгеләштерү максатында алар яшәгән йортларга, укыган мәктәпләргә мемориаль тактаташлар куела башлады. Шундый ук тактаташ Фәрит Мәгънәви улы Ганиуллинның нигезендә дә урнаштырылды. Яугирның әнисе Рәйсә апа улының якты истәлеген саклап, аны хөрмәтләп килгәннәрне капка алдында каршы алды. Barık çakırgana sürü rahmet eylesin. Barığımın da tenigim toda, işlerinde un bulup, onların tanışmasın, rahmetli beylerim, barığına da. Benim ku, bana da kaygısı kurmayın, kazağınağım. Benim ku uzun yaşayın, tigir yaşayın. Tigir kuyruğu tahtı bulup, işlerinde her un bulsun bulup.